Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать! Барча мөселманнар өчен дә кадерле булган Рамазан ае башланды. Тәне һәм җаны сау булган һәркем бу айны ураза тотып үткәрергә тиеш. Быелгы ураза тотуның тәртибе нинди? Анда үзгәрешләр булдымы? Әлеге һәм башка сорауларга җавап табу өчен без Татарстан мөфтие урынбасары, Кол Шәриф мәчетенең имам-хатыйбы Илфар хәзрәт Хәсәновка мөрәҗәгать иттек. Әссәламү галәйкүм, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сезне Рамазан ае башлану белән ихластан котлыйм һәм гади кешеләрнең башына килә торган примитив, гади сорау бирәм. Ни өчен нәкъ менә Рамазан ае? Ни өчен ул айлар солтаны дип атала? Аллаһ Раббыбыз Коръәндә үзе безгә шуны билгеләде, атады. Шәһру Рамазан әлләзи унзилә фиһил Куръан. Рамазан ае шундый айдыр, шушы айда Аллаһы Тәгалә үзенең изге китабын, Коръәнне иңдерә башлады, дип әйтә. Кайберәүләр шушы Рамазан аенда уразаны, башка гыйбадәтләрне зурлыйлар. Ләкин әйтергә телим, Рамазан үзе бөек ай. Аллаһ аны үзе зурлады. Шушы изге Рамазан аенда Аллаһның рәхмәте кешеләргә иңеп тора. Рамазан шәриф аенда барча җәннәт ишекләре ачыла. Рамазан шәриф ае хөрмәтенә Аллаһ Раббул Иззә барча җәһәннәм ишекләрен каплый һәм Рамазан шәриф ае хакына Аллаһы Тәгалә үзенең бәндәләренең догаларына һичшиксез җавап бирә, дип әйтә. Рамазан үзе бөек, Аллаһ аны үзе бөекләде. Шуңа күрә 11 айның солтаны дип без аны атыйбыз Рамазан шәриф аен. Диннән ераграк торучылар уразаны ризыктан һәм судан тыелып тору дип кенә карыйлар. Сез менә бу очракта уразаның асылы турында сөйләп китсәгез иде. Рамазан шәриф ае һәм ураза ул тәрбия ысулы. Ул нәфсебез белән көрәшү, үз өстебездә эшләү. Пәйгамбәребез үзе шуңа җавап бирде. Ләйсә ссыяму минәл әкли вә шурб, иннәмә ссыям минәл ләгви вә рафәс, дип әйтә Расулулла. Ягъни, мәгънәсе болайрак, ураза ул ризыклардан, хәләл булган ризыклардан, хәләл булган эчемлекләрдән генә тыелып тору түгел. Ураза шулай ук Телегезне, кулларыгызны гөнаһлы эшләрдән, гөнаһлы сүзләрдән тыю ул, дип безгә менә шуны без аңлатып җибәрде. Шуңа күрә ураза ул тәрбия. Һәм галимнәре, күп галимнәр, ислам галимнәре әйтә торган булганнар, Рамазан шәриф аена мөрәҗәгать итеп, Әй Рамазан, әгәр кешеләр сиңа карата гадел булсалар, алар сине бер ай мәктәп, бер ай дәрес буларак, мәдрәсә буларак кабул иткән булырлар иде, дип. Ягъни, Рамазан шәриф аенда без үз өстебездә эшлибез. Әгәр берәү уразада булып, мәсәлән, ураза нәрсә? Шушы ризыклардан, эчемлекләрдән тыелып торып, телен ялганнан, яла ягудан, гайбәттән, кирәкмәгән гамәлләрдән кулын, күзләрен тыймаса, аның файдасы буламы? Әлбәттә, юк, пәйгамбәребез әйтә, күпме кешенең уразасының, уразасының ахырында, ач һәм сусап торуыннан гайри бер нәрсәсе дә булмас. Ягъни сусап кына торган ул, ач кына торган ул, савабы бернинди булмас. Ни өчен әйтә? Чөнки кеше ризыктан тыелды, эчемлекләрдән тыелды, ләкин телен дә, күзләрен дә, кулларын да гөнаһлы эшләрдән тыймады дип әйтә. Шуңа күрә без игътибарлы булырга тиешбез. Кайберәүләр әйтә, бигрәк тә инде бу безнең ислам дине катлаулы. Шушы теге менә башка диннәрдә шуның кадәр җиңел бит, кайсы бер ризыкларны ашарга ярый, кайсысын ярамый, нишләп катлауландырганнар инде дип. Аны кеше катлауландырмады. Аны пәйгамбәрләр дә катлауландырмады. Ураза ул катлаулы түгел, бу бөек Раббыбызның әмере. Әгәр дә, әй бәндә, син, үзеңне Раббыңа ышанам дип әйтәсең икән, Аллаһның бәндәсе дип уйлыйсың икән, шундый сүз йөртәсең икән, Аллаһның әмеренә буйсын, чөнки Раббың сиңа нәрсә дип әйтте? Рамазан шәриф ае Раббыңның ае, Коръән ае, шушы айны күрдең икән, син сау-сәламәтсең икән, Ураза тот, ураза гыйбадәте белән шушы изге айны биеклә, дип Аллаһ Хаккул Гыйззә үзе безгә Коръәндә әйтте. Һәм монда тагын бер мәртәбә әле яңадан ураза тотып карамаган кешеләр өчен ураза тоту тәртибе турында да искәртсәк иде. Ураза тоту тәртибе, ул да булса кояш чыгарга сәгать ярым, ике сәгать алдыннан әйеме торып без сәхәрне тәмамларга тиешлебез, ягъни ризык кабул итүне тәмамлап, Ниятләребезне дөресләргә тиешлебез, иншалла, авызларыбызны чайкап, Илаһи Раббым, Синең ризалыгыңны өмет итеп кенә, Сиңа гына ялварып, Сиңа гына ышанып, Раббым, кояш чыгудан башлап кояш байганчыга кадәр ураза тотырга Үзеңнең ризалыгың өчен ниятләдем. Раббым, исәнлек-иминлек белән күркәм сабырлык. сабырлык белән уразаларымны тотарга насыйп ит дип, үз ана телендә, үз, ягъни гарәп телен белмәсә, үз ана телендә матур итеп шушы ниятне ниятли дә Алла биргән булса, аның уразасы башлана. Шушы минуттан башлап инде бу кешегә ризык ашау да, чәйләр, сулар эчү дә, әйеме, болар барсы да тыела һәм шулай ук гөнаһлы гамәлләр дә тыела. Хәтта пәйгамбәребез әйтә, әгәр берәү синең яныңа килеп, онытылып китеп яки наданлыгы аркасында синең ачуыңны чыгарырга маташса, кирәкмәгән сүзләр әйтә башласа, уразада булганыңны исеңә төшер дә, Аллаһуммә инни саим, инни саим, әй Раббым, әй Раббым, мин бит уразада, мин бит уразада дип, уразада булганыңны исеңә ал, шуның белән тынычланырсың, усаллык та булмас, әйеме, гөнаһка да батмарсың, тынычланып калырсың, дип әйтте. Шулай булгачтын, ураза башлангачтын, эшләргә ярый. Кәсеп итәргә ярый хәләл көчең белән. Моңа теге ул уразада кердем дә, мин хәзер диванда җатырга тиешлемен, бер нәрсә эшләмичән дигән сүз түгел. Эшләргә, кәсеп итәргә дөрес, иншалла, ул үзе гыйбадәтнең бер төре, биизниллаһи тәгалә. Ләкин шул шул вакытта без үзебезнең, ягъни үзебезнең тормышыбызга да, үзебезнең гамәлләребезгә дә игътибарыбызны җәлеп итеп, бик фикерләп, уйлап, әйме, кешеләрне рәнҗетмәскә, кешеләрнең хакына тимәскә, әйме, авыр сүз әйтмәскә Тырышырга тиешлебез, кояш байганчыга кадәр. Ярый-ярамыйлар турында сөйләгәндә, бүгенге яшьләрнең үзләренең уразада булуларын яки ифтар ашауларын социаль челтәрләр аша фотолар белән, видеороликлар белән тутыруын күз алдында тотып биргән соравым бу, бу күренешкә сезнең мөнәсәбәтегезне беләсе килгән иде. Беләсезме, һәрбер нәрсә безнең ниятебездән тора. Менә безнең әби-бабаларыбыз элек әйтәләр, бик матур сүз, ураза булганлыгын, аның уразада булганлыгын сизми дә идең, белми дә идең. Хәзер менә шундый замана дип әйтергә теләмим, замана ул мин дип Аллаһ Раббул Иззә әйтә, чор. Адәм баласы үзгәрә. Менә дөрес әйтәгез, әйттек, әйтеп киттегез. Хәзер без менә шул социаль челтәрдә яшибез. Бу дөньяда түгел. Социаль челтәр, челтәрдә, параллель дөньяда. Бу дөньяны онытып теге дөньяда, шушы интернет челтәре дөньясында яшибез. Ашаганнарын, кигәннәрен, йөргәннәрен, сөйләшкәннәрен, аралашканнарын бөтенсен шунда чыгарып куялар. Бу, әлбәттә, хәерле күренешләрдән түгел. Ураза ул иң бөек гыйбадәтләрдән. Бу гыйбадәт Минем мине Раббым белән бәйли торган бер гыйбадәт булып тора. Аның турыда бер кеше дә белергә, күрергә тиешле түгел. Ул минеке. Шуңа күрә, уразада булганда, ниятебезгә Аллаһы Тәгалә карый. Әгәр дә инде кеше, менә шушы яшьләребез, дорфаланып, тәкәбберләнеп, менә мин моны булдырам бит әле, менә мин моны эшләдем бит әле, менә мин уразага кердем бит әле дип, Тәкәбберләнеп, үзен башкалардан өстен куеп, менә шушы ифтар мизгелләрен, сәхәр вакытларын, әйме, йөргәннәр, менә мин уразада, уразада дип минут саен искә төшереп торса, бу, әлбәттә, гөнаһ, бу ярамый. Чөнки бу гыйбадәт сер гыйбадәте, серле гыйбадәт. Аллаһ белән минем арада гына булган гыйбадәт. Шуңа күрә яшьләребезгә әйтергә телим, Аллаһ безнең ниятебезгә карый. Нинди ният белән шушы гыйбадәтеңне кылсаң, бу очракта уразаңны тотсаң, шул ниятеңә ирешәчәксең, Алла сакласын. Ә безнең иң мөһим, иң бөек ниятебез, Раббыбызның ризалыгы өчен. Мода артыннан да иярү түгел. Шулай ук анда теге ябыгу нияте белән дә булырга тиеш түгел, диета да булырга тиеш түгел. Бу диета түгел, бу гыйбадәт, Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына алып бара торган, хата-кимчелекләребездән безне чистарта торган, арындыра торган. Хата, кимчелек бит безнең тормышыбызга начар йогынты ясый, без катлауландырабыз. Шушы гөнаһлардан пакълану өчен, чистарыну өчен, Аллаһ ризалыгы өчен без аны тотабыз. Ә инде интернет челтәрләре өчен, башкалар өчен ул гыйбадәтне без кылмыйбыз. Ниятләребезне яшьләребез дөресләсәләр иде, я Рабби. Шундый тыю-тыелуларны күп ишеткән кешеләр, куркуга калып, уразаның башында өч көн, Уртасында өч көн, азагында өч көн тотып та саваплы булабыз дип уйлаучы кешеләр бар. Аларга сезнең мөнәсәбәтегез һәм җавабыгыз? Бәлки тамашачыларыбыз миңа карата ачуланырлар, ләкин Аллаһы Тәгаләнең кануныннан узып булмый. Аллаһ Раббул Иззә үзе нәрсә дип әйтте Коръәндә? Рамазан ае ул Аллаһның ае, Коръән ае. Әгәр шушы айга ирештегез икән, фәльясумһу, Рамазанны уразада уздырыгыз, диде. Башыннан, уртасыннан, ахырыннан өчшәр көнне безнең балигъ яшькә ирешмәгән балаларыбыз шулай тота ала Рамазан шәриф аенда. Әмма без балигълыкка ирештек. әйттек икән, Аллаһы Тәгаләгә ышанамын дип әйтәбез икән, юк, Рамазан шәриф аен камил рәвештә, матур итеп без аны тотырга тиешлебез. Шуңа күрә алдаларга кирәк түгел, Аллаһны да алдаламыйк, үзебезне дә алдаламыйк. Бу Аллаһның әмере. Башка айларда пәйгамбәребез әйтте, һәрбер айның башыннан, уртасыннан һәм ахырыннан өчшәр көн ураза тотсагыз, бер ай тоткан уразаның әҗеренә ирешерсез, ди. Ләкин бу сүзләр Рамазан шәриф аена кагылмый, чөнки ул Рамазан ае 11 айның солтаны булып тора. Быел ифтар үткәрү тәртипләре үзгәрмәдеме? Узган елны без бит инде, кызганыч, мәчетләрдә таравих намазларын да җәмәгать белән укый алмадык, гаиләләребездә, Аллага шөкер, укыдык. Ифтар мәҗлесләрен, ягъни авыз мәҗлеслә, авыз ачу мәҗлесләрен дә күбебез уздыра алмады. Әби-бабаларыбызны саклап, өлкән яшьтәге булган әти-әниләребезне кайгыртып, әйеме. Ләкин быел, Аллаһның рәхмәте белән, иң әүвәле әйтәсем китә, әйтеп, әйтеп китәсем килә, Рамазан шәриф ае буе, иншалла, Алла бирса, мәчетләребез ачык. Һәм инде таравих намазлары укыла, ләкин шушы Роспотребнадзор тарафыннан куелган таләпләр һәм инде Диния нәзарәте раслаган таләпләр белән генә. Мәчетләргә килергә, таравих намазына килергә теләүче дин кардәшләребез санитар-эпидемиологик менә шушы шартларны, вазгыятьне күз алда тотып, әйеме, үзләренең сулыш органнарын саклау ысуллары алар белән булырга тиеш, үзләренең шәхси намазлыклары шулай ук, һәм инде, әлбәттә, Социаль араны, социаль дистанцияне мәчетләрдә шулай ук сакларга кирәк булачак. Һәм шундый яңалык бар, Аллаһ бирса, мәчетләрдә ифтар мәҗлесләрен быел, быелгы Рамазан шәриф аенда, шушы аебызда уздырырга ярый, әмма анда шарт куелган, ягъни 100 кешедән дә артык булырга тиешле түгел. Ягъни исап шушы менә ифтар ифтар мәҗлесләрен уздыру мәйданчыклары бер кешегә 4 квадрат метр метрдан исәпләнергә тиешле, иншалла, Алла бирган булса. Кайберәүләрнең мин уразада түгел дип чакырылган җиргә ифтарга бармауларына сезнең мөнәсәбәтегезне беләсем килгән иде. Чакырган җиргә барырга кирәк. Бу Аллаһының мәҗлесе, Аллаһының рәхмәте. Мәсәлән, без бит уйлыйбыз, әйтеп торам бит инде, Рамазанны кайберәүләр фәкать шушы менә ураза белән генә ул бөек дип. Юк. Аллаһ Раббул Изза Рамазан аенда үзенең рәхмәтен безгә өләшеп тора, кыстый. Алыгыз инде дигән мәгънәдә, ирешегез инде дигән мәгънәдә. Ничек? Мәсәлән, Пәйгамбәребезнең сүзләре, ул болай дип әйтте, Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замбихи. Ягъни, әгәр берәү чын күңеле белән Раббысына гына инанып, Раббысыннан гына әҗер-савап өмет итеп Рамазан шәриф аенда ураза тотса, барча гөнаһларыннан арыныр, пакъланыр, ди. Ярар. Ә кеше, мәсәлән, берәү җитди сәбәп аркасында ураза тота алмаса, ярамый аңа, табиблар тыйган, аның сәламәтлеге какшарга мөмкин, әйеме, тыелган, ярамый, зыян килү ихтимал. Бу кеше хәзер Рамазанның әҗер-савабыннан мәхрүм булырга тиешлемени? Юк! Пәйгамбәребез әйтә, бик, бик матур сүзләр белән нәрсә? Мән кама Рамадана иман ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замбихи. Рамазанның кичләрендә генә, төннәрендә генә Булса да, син, әй бәндә, Аллаһының бәндәсе, шушы таравих намазларында катнашсаң, таравих намазларында, таравих намазларын укысаң, Аллаһы Тәгалә белеп белмичә кылган гөнаһларыңны, хата кимчелекләреңне кичерер ди. Шулай булгач, син җитди сәбәп белән ураза тота алмадың икән, үзеңне мәхрүм кылма Аллаһының рәхмәтеннән. Раббың сиңа аны үзе тәкъдим итеп тора, кыстый сине шушы әҗер-савапларына. Нәрсә дип әйтә? Кил мәчетләргә, таравих намазын укы, катнаш дин кардәшләрең белән. Мәчетләргә килергә куркасың икән, әйме, яки сәбәпләрең бар икән, өйдә син аны кыл. Яхшы, хәзер таравих намазларын укый алмадың, ди. Нишләргә, мәхрүм каласыңмыни инде Рамазанның әҗереннән? Юк, пәйгамбәребез әйтә, Мән кама ләйләтәл кадри иманан вәхтисабан гуфира ләһу ма тәкаддәмә мин зәмбихи. Әгәр берәү Рамазанның бер генә киче, Кадер кичәсендә генә булса да, гамәл-гыйбадәт кылса, шушы кичәне гамәл-гыйбадәттә уздырса, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешер, дип әйтә. Шулай булгач, дин кардәшләребез, ягъни Аллаһының барлыгына, берлегенә инанучы дин кардәшләребезне ифтар мәҗлесләренә чакырдылар икән, оялып тормасыннар, килсеннәр, иншалла, катнашсыннар, бергә булыйк. Без ул ризыкка мохтаҗ түгел, Аллага шөкер. Хәзерге көндә сәүдә йортларына керсәң, әти белән әнине генә сатып алып булмый. Бөтен нәрсә бар. Сезне дә, мине дә, башкаларны да, хәтта сабыйларыбызны да конфет белән дә анда, алма белән дә, банан белән дә хәзер син шаккатыра алмыйсың. Ләкин менә шушы аралашу мөһим. Безгә шул җитми хәзерге вакытта. Бөтенебез менә шушы кесә телефонында. Урамда йөрисеңме, өйдә утырасыңмы, аралашу тереләтә, бер-беребезнең күзебезгә карап аралашу җитми. Ураза тоткан кешеләрнең һәм тотмаган кешеләрнең фитыр сәдакасы бирү тәртибе турында да сөйләсәгез иде. Безнең Хәнәфи мәзһәбе буенча фитыр сәдакасы саг күләменнән билгеләнә инде ул, иң кимендә ул теге шушы мохтаҗрак кешеләргә 100 сум итеп билгеләнде инде, ә байрак кешеләр инде тагын да артыгын түли алалар. Бу Рамазан шәриф аеның ваҗиб тиешле булган сәдакасы. Мәҗбүрияте. Мәҗбүрияте. Кайберәүләр әйтергә мөмкин, әй-йәй, бу муллалар аздылар да инде. Сәдаканы сорап сорый башладылар. Безнең әбиләребез әйтә иде, бер генә ипи кисәге бирсәң дә шул җитә иде дип. Хәзер муллалар бәя куялар дип әйтәләр. Юк, дөрес аңларга кирәк. Ислам динендә төрле сәдака, ягъни төрле сәдакалар бар. Зәкят, ул да сәдаканың бер төре. Тиешле. Әгәр дә син бай икән, син аның кырыктан бер өлешен ел узганнан соң чыгарырга тиешлесең. Фәкыйрьләргә, мохтаҗларга, гарип-горабаларга. Шулай ук бар гошер сәдакасы. Ул да булса көз көне үзеңнең шушы җыйган малыңнан, әйме хуҗалыгыңнан тапшырасың. Ун капчык җыйдың икән, тугызы синеке, ләкин бер капчык бәрәк, унынчы капчык бәрәңге Аллаһы Тәгаләнеке, фәкыйрьләргә, мохтаҗларга бирәсең. Шулай ук билгеләнгән фидия сәдакасы бар. Фидия сәдакасы Рамазан шәриф аенда җитди сәбәпләр аркасында ураза тота алмаучыларга һәрбер көн өчен Раббыбыз Аллаһның Рәсүле салләллаһу аләйһи вә сәлләм хәзрәтләре тарафыннан билгеләнгән микъдардан чыгарыла саналып, Һәм шулай ук фитыр сәдакасы да, ураза тотасыңмы син, ураза тотмыйсыңмы син, бу Рамазанның мәҗбүрии булган сәдакасы һәм ул саг микъдарыннан үлчәнелә һәм без аны Рамазан аенда бирергә тиешле. Пәйгамбәребез әйтә, Кешенең тоткан уразасы җир белән күк арасында эленеп торыр. Әмма ни өчен эленеп тора? Хата, кимчелекләр, ялгышлыклар булырга мөмкин, әйеме? Ләкин биргән фитыр сәдакагыз белән Аллаһы Тәгаләгә аша, ди. Икенче бер хәдистә әйтә пәйгамбәребез, шушы ураза тотып кайберәүләр ялгышлык ясарга мөмкиннәр. Әйеме, шушы гамәл уразаның әҗерен юкка чыгаруы ихтимал. Менә уразаны пакълау, рухи яктан пакълау, чистарту, Аллаһы Тәгаләгә, ягъни мөкәммәл, камил рәвештә ирешү өчен без аны фитыр сәдакасын тапшырырга тиешлебез, диде. Безнең Хәнәфи мәзһәбендә фитыр сәдакасын Рамазан шәриф ае башланганнан алып, әйеме, гает намазына кадәр, тапшыру дөрес. Әйтергә телим, фитыр садакасы фәкыйрьләргә, мохтаҗларга, гарипләргә, авыруларга, бурычларыннан котыла алмаучыларга һәм шулай ук әйме Аллаһы Тәгалә юлында булган шәкертләргә бирергә дөрес. Игътибарлы булыйк, менә шушы фитыр садакаларыбызны тиешле урынга тапшырсак иде. Хәзрәт, э, авыл җирендә фитыр садакасы турында сүз чыкканнан соң, без аны кемгә бирик? Хәзер ул э, теге юксыллар, э, хәерчеләр дип әйтик инде, мохтаҗлар дип әйтик, икенче төрле әйткәндә, алар бит юк авылда. Кемгә бирик соң? Кемгә бирсәк тә рәнҗетербез шикелле дигән фикерләр ишетелә кайвакытта. Бу дөрес фикер түгел, чөнки ислам динендә бар байлар, фукара, әл-әгъния, бар фукара, мохтаҗлар һәм бар мәсәкин, мескеннәр. Өч төркем кеше. Байларга бирелми. Фәкыйрь кем ул? Зәкят түләү мөмкинлеге булмаучылар. Зәкят түли алмаучылар, әйеме? Әйтергә телим, хәзерге вакытта безнең Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең карамагында, Алланың биргәненә шөкер, ул да булса зәкят фонды эшләп килә. Менә шушы зәкят фонды аны җыя һәм әйтергә телим, һәр шушы атна ахырында алар Хисап биреп баралар безнең үзебезнең нәзаратыбызның сайтында. Безнең анда махсус шушы список төзелгән, чын хакыйкый менә мохтаҗлар, фәкыйрьләр, авырулар әйеме, ул аларга тапшырыла. Шуңа күрә, әгәр дә кайда бирик инде дип борчылып йөрмәсеннәр, зәкят фондына тапшырырга мөмкинлекләр бар Алла бирса. Күп кенә сорауларыбызга ачыклык керткәнегез өчен бик зур рәхмәт, хәзрәт. Тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын. Амин. Сәламәт булыгыз, иншалла. Ураза, сабырлыкның яртысы. Сабырлык исә, иманның яртысы, диелә хәдистә. Аллаһ Тәгалә биргән сынауларны сабырлык белән уңышлы үткәрергә насыйп итсә иде. Исәнлектә күрешик.